Исәнмесез, дуслар? Язга кирдек. Демәк, тиздән 8 март. Халыкара хатын-кыз бәйрәме. Шуңа күрә бүген мин дә бернинди образларга киенмичә, гүзәл ханымнарыбызны яшьлек тавышы тапшырында сәламләргә булдым. Хит парадыбызны ачык дип игълан итәм. Киттек, дуслар. Кызганычка бу минут килеп тә җитте. Хит парадыбызның кагыйдәләре буенча резидентларның саны 10ннан артырга тиеш түгел. Димәк, без иң аз тавышлар җыйган башкаручы белән саблашырга тиешбез. Безнең хит парадта катнашканың өчен рәхмәт. Боекмыйбыз. Киләчәктә күрешербез. Вакыт ком сәгате саманы ташкан елгаларда яшыга тотым булмай күннәр еллар үрә сизелмичә гомер агыла изгелекләр кылып озатыгла рәхмәт тулы булган көннәренә кадерләрен белик минутларына Бисмилла дип башлый иртәләрне. Дуслар, сезнең игътибарыгызга яңа клип тәкъдим итәбез. Тавышларыгызны бирергә онытмагыз.
Келесі резидентларыбыз Айдар һәм Алмас Юнусовлар бу матур көнне сөйгән ярларына котлау сүзләрен җиткерергә сорадылар. Шуңа күрә мин егетләрнең тормыш иптәшләрен чын күңелдән тәбрик итәм. Белегез, Айдар белән Алмас сезне бик нык яраталар. Ә сез, кадерле тамашачылар, Юнусовлар өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Бер бирелгән гомер кабатланмый, үткәннәргә кайту бар микән? Яшьлекләрне өзелеп сагынсак та бер сагыну үзе зар икән. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Бар килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Бар килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Яныбызда дуслар булган чакта куйган өметләрне аклыйбыз. Бу катлаулы тормыш юлларында абынсак та алга атлыйбыз. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Ничә генә еллар узып барса, яшьлегебез кала күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, саф мәхәббәт балкып торсын тормыш күгендә. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Аккан сулар кебек гомер уза, артта кала яшьлек еллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Юк шул аның кайтыр юллары. Барып килер идек бер мизгелгә, юк шул аның кайтыр юллары. Денис Ибрахимов өчен кыен вакыт җитә. Чөнки аның яраткан хатын-кызлары бик күп. Тормыш иптәше, кызы, әнисе, кайнанасы, апасы һәм башкалар. Денис аларның һәр берсенә үзенчәлекле бүләкләр ясарга тырыша. Без аңа уңышлар телибез һәм күп итеп SMS хәбәрләр юллыйбыз. Bir tomchiday irham xotin, xilliqlar bir g'adati bir. Ikkovni bir butun ikkan, Ikkovni bir butun ikkan, yurgan bir mahabbati bir. ikkovni bir butun ikkan, ikkovni bir butun
yaratqaniday Suyib suyilib yashik So'nggi qabat yaratqaniday Suyib suyilib yashik Yaşasak biz xotin mo'yin İrat gül başlar bulup Yurtta bulur baylık muluk Yurtta bulur baylık muluk Mehabet hem tatuluk Yurtta bulur baylık muluk Yurtta bulur baylık muluk Mehabet hem tatuluk Bu dünyada rıztık kunak Ömürlerin kadrin beli So'nggi qabat yaratqaniday Suyib suyilib yashik So'nggi qabat yaratqaniday Suyib suyilib yashik Татулыққа не жетеді Жырлап яшап ятабыз Мен хатыным, Min irim, мен хатыным min irimni Үліплер яратабыз Мен хатыным, Min irimni, мен хатыным min irimni Үліплер яратабыз Bu dünyada rıztık kunak Ömürlerin kadrin beli So'nggi qabat yaratqaniday Suyib suyilib yashik Bu dünyada biz tek qo'noq Ömürlerinin kadrin belik Hey! So'nggi qabat yaratqaniday Suyib suyilib yashik So'nggi qabat yaratqaniday Suyib suyilib yashik Suyib suyilib yashik Келесі резидентimiz Алмаз Хасанов сүйген ярың үшін сен нәрсеге әзір? Сұрауына бар нәрсеге әзір деген жауап қайтарды. Ир егет әйтті, бітті кетті. Алмаз үшін тауыш берерге тіресәгіз, 20 номерына тауыш 027 кодын yazып жіберегіз. Biz bo'lsin deyib tirishib kun etamiz duosi o'rtaq tonglarini umid bilan kutamiz birga birdamlikda gunnayamli bu turmush bir berilgan g'ammirda sen matur yasharga tirish birga birdamlikda gunnayamli bu turmush bir berilgan g'ammirda sen matur yasharga tirish do'stlar bo'lsin yonimizda eng yaqinlar yanasha qanotli bo'lgan xiyollar olg'a chaqirib indasha birga birdamlikda gunnayamli bu turmush bir berilgan g'ammirda sen matur yasharga tirish birga birdamlikda gunnayamli bu turmush bir berilgan g'ammirda sen matur yasharga tirish
Бергә булыйк, бердәм булыйк, тормышларны гөл итик. Бәхет шатлыклары белән бергә гомерләр көтик. Бергә бердәмлектә генә ямлы бу тормыш. Бер-берегә гомердә син матур яшәргә тырыш. Бергә бердәмлектә генә ямлы бу тормыш. Бер-берегә гомердә син матур яшәргә тырыш. Бер-берегә гомердә син матур яшәргә тырыш. Матур яшәргә тырыш. Ә хәзер хит парадыбызның сөйкемле Айсел дуэты хакында. Үз заманында Айсылу кинодан чыгып, машинасын алып китүен ачыклый. Шулай итеп, 8 мартны Айсылу штрафстоянкада машинасын эзләп үткәрә. Ә Эльвира тәнтемнар ярата. Шулай 8 мартларның берсендә бер тортны төшереп җибәреп, икенче торт артыннан йөргән. Кызлар өчен тавыш бирергә онытмагыз. Гашык булдым ахра, мин дустым, балачагым калды, бик ерак. Төшләремә керә шул егет, хыял канатымда тибрәтә. Бу татлы хис мине исертә, көтәм аны, көтәм кичертә. Тәүге хисләр тәүге, чәчәкләр тәүге. Игезәк кызларыбыз Венера һәм Регина Ахмеровалар өчен
8 Mart'ta en istek kalgan bölek tülpanlar beylemi. Kızlarga bu çiçekler ayrıca aşıy, çünkü alar yaz bilgisi. Yigitler kızlarga nerse bölek iterge bilmisiz iken, bizning topşırıda sizning için cevap tülpanlar. Hem elbette SMS haberler. Dostluğanı berge jıyıp beyrem ite turgan gün nindi beyrem diye sizmi ul gitmezdim tuğan gün tuğan gün ul tuptu gerek tabınlar senin hürmetke jırlanğan dertli güler jırmağlar tuğan gün ul tuptu gerek tabınlar senin hürmetke jırlanğan dertli güler jırmağlar İhlas kutlar üçün kile sine uzitkenleri her şok yene şende bulgan en yakın bilgenleri tuğan gün ul tuptu gerek tabınlar senin hürmetke jırlanğan dertli güler jırmağlar tuğan gün ul tuptu gerek tabınlar senin hürmetke jırlanğan dertli güler jırmağlar Күңле бәхет шатлыкка яшәргә ясың биреләр узын узак гомерләрдә гөлдә бергәләр туган көн ул тупты гәрәк табыннар синең хөрмәткә җырланган дәртле көйләр җырмаңлар туган көн ул тупты гәрәк табыннар синең хөрмәткә җырланган дәртле көйләр җырмаңлар синең хөрмәткә җырланган дәртле көйләр җырмаңлар дәртле көйләр җырмаңлар Мөхәммәтдинов гаиләсе әлбәттә киләчәк бәйрәмне гаилә белән каршы алырга җыена. Аларның үпкәләттең мәллә җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 025 коды белән SMS хәбәрләр җибәрегез. Яратам сине, бик яратам, уйлыйм сине җаным гелгенә. Кайтарасың килә яннарыма, син һаман да миңа бер генә. Үпкәләттең әле ачуланма, кичер инде зинһар, гафу ит. Бәхетле бары синең белән, бу дөньяда яшим тик син. Гашык булдым шаян, күзәл
сиңа гына бирәм, риза булсаң әгәр гомергә. Барашымнан алла сөюемне, сүзләрендә күптән әйтелгән. Үкәләтемне ачуланма, кичер инде зинһар, гафу ит. Бәхетле мин бары синең белән, бу дөньяда яшим тик син дип. Үкәләтемне ачуланма, кичер инде зинһар, гафу ит. Бәхетле мин бары синең белән, бу дөньяда яшим тик син дип. Бу дөньяда яшим тик син дип. Бу дөньяда яшим тик син дип. Киләсе резидентка күчкәнче исегезгә төшерәм. 2 апрельдә Пирамида концертлар залында TMTV каналының премияләре тапшыру тантанасы узачак. Мин сезне барыгызны да бу вакыйгада көтеп калам. Ә хәзер узган атнаның премьерасы сезнең экраннарыгызда. Җиңүчеләр эшлеген ачып җибәрүче резидент каршы алабыз. Исеңдәме язгы тюльпан тотып, килгән идем тәкъдим ясарга. Мин бәхетле бары синең белән, бу тормышка аяк басканга. Тюльпаннар ул безнең сөйгеле, яз сулышы һаман исемдә. Тюльпаннарга күмәм әле сине, тагын бер кат туган көнеңгә. Тюльпаннар ул безнең сөйгеле, яз сулышы һаман исемдә. Тюльпаннарга күмәм әле сине, тагын бер кат туган көнеңгә. Белем җаным зәңгәр күктә безгә, уртак язмыш язып куйганнар. Туй көнебез белән котлап сиңа, бүләк итәм кызыл тюльпаннар. Тюльпаннар ул сөюебез гөле, эшләремдә түгел өнемдә. Тюльпаннарга күмәм әле сине, тагын бер кат туган көнеңдә. Күзләреңә карыйм нурлар уйный, йөзләреңә карыйм чибәрсең. Еллар үтә мәхәббәтем сүнми, син һаман да миңа кирәксең. Тюльпаннар ул безнең сөйгеле, яз сулышы һаман исемдә. Тюльпаннарга күмәм әле сине, тагын бер кат туган көнеңдә. Тюльпаннар ул сөюебез гөле, төшләрендә түгел өнемдә. Тюльпаннарга күмәм әле сине, тагын бер кат туган көнеңдә. Тюльпаннарга күмәм әле сине, тагын бер кат туган көнеңдә. Тагын бер кат туган көнеңдә.
Такир Сафирин яраткан кызы өчен барлык булган акчаларына дөньядагы иң матур чәчәк бәйләмнәрен алырга әзер. Тиздән бәйрәм. Такир акчаларын әзерли тора, ә без аның өчен тавышлар ялыйбыз һәм аның клибын карыйбыз. Берникадәр тавыш җитмичә икенче урын яулаучы клип. Рәхим итеп карыйбыз. Хит парадыбызның резиденты Рамиля өчен быел 8 мартта икелетә бәйрәм була. Чөнки нәкъ шушы көнне аның никахы булачак. Яшьлек тавышы тапшыруның командасы аны шушы тантаналы вакыйга белән чын күңелдән тәбрик итә. Бу атаның лидеры алтын медаль. Котлыйбыз һәм алкышлыйбыз.
Менә шулар. Безнең резидентлар өчен тавыш бирергә онытмагыз. Шулай ук сез безнең ВКонтакте официаль төркемебездә яки официаль сайтыбызда тавыш бирә аласыз. Актив булыгыз һәм форсаттан файдаланып, мин барлык кызларны, апаларны, әниләрне, әбиләрне якынлашып, килүче 8 март бәйрәме белән тәбрик итәсем килә. Сез безгә бик кирәк. Без сезне яратабыз һәм шиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Әлеге минутта мин, Мөнир Рахмаев, сезнең белән сау булашам. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.